Яркая, эффектная и очень харизматичная. Участница телепроекта «Голос», обладатель двух голосящих хивинов Светлана Малюткина и джаз-бенд под управлением Олега Якимычева. Под ваши бурные аплодисменты! I get hungry for dinner at 8. I like the theater, but never come late. I never bother the people I hate. That's why the lady is a tramp. I don't like crop games with barons and earls. One good to honor in ermine and pearls. One is the dirt with the rest of the girls. That's why the lady is a tramp. I love the free, fresh wind in my hair. I without care. I'm broke and it's all. It's California, then cold and it's down. That's why lady is a tramp. I never bother the people I hate. That's why the lady is a tramp. One is the dirt with the rest of the girls. That's why the lady is a tramp. I love the green grass under my shoes. What can I lose? 'Cause I got no dough. Oh no, I am alone. Down my love and my lamb. That's why the lady is a tramp. That's why the lady is a tramp. Светлана Малюткина. Джаз-бенд под управлением Олега Якимовича. Ә без тантанабызны дәвам итәбез. Дамир Сираҗиев исемендәге премия сәхнә кешесе өчен зур әһәмияткә ия. Әлеге премияне һәм Татарстан Республикасы театр әһелләре берлеге махсус бүләген тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы театр әһелләре берлеге рәисе, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры Бикчәнтәев Фәрит Рәфкать улын чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле коллегалар, хезмәттәшләр. Барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Монда бик күп театр турында фикерләр әйттеләр. Кабатланасым килми, барыбыз да без шул театрга хезмәт итәбез. Кем ничек. Ә мин инде Раил Садриев әйтмешли, өстән карап торучы, барыгызга да карап торучы. Я тот, кто свысока смотрит на всех. Но это на самом деле, на самом деле, это неправда. Свысока смотрит на всех актер, в первую очередь артист. Как говорил наш, мой, один из моих педагогов Леонид Хейфиц, это же надо знать, надо понимать. Актер находится на 2 метра выше от земли. И значит, он высоко, выше, чем зритель. И я, например, всегда думаю, вот у актеров есть такая, ну, я не знаю, как это назвать, любимое, любимое такое состояние. Они всегда, вот это вот состояние называется зависимость. Они все время жалуются, что они зависят от режиссера. Вот кого не спроси, ну вот это вот, мы зависимые же люди. Как режиссер, вот, даст, сыграем, не даст, не сыграем. Но я считаю, вот сегодня я хочу это сказать, я считаю, что наоборот, режиссер очень сильно зависит от актеров. Очень сильно. Актеры не понимают даже этого сами. Мы страшно зависим. Нас здесь в зале режиссеров, по-моему, не так много. Вас больше. Нас там раз, два, три обчелся. Нас мало. И я понимаю, насколько мы, правда, зависим от вас, дорогие наши актеры. Действительно, сегодня нет Радика Бареева здесь, но я здесь вместе с ним стою. Правда, да, эта премия родилась в стенах вот театра Камала с улицы Татарстан-1. Вот. Син үзеңнекен әйттең, әйдә, все, булды. Дәрвишне булмагач, син менә монда тулысынча аны булдырдың. Шуңа күрә чыннан да рәхмәт мәдәният министрлыгына, рәхмәт. Алар менә 17 елда безнең идеяны хупладылар, аңа юл бирделәр һәм бүген дә без тоябыз, без беләбез, зур поддержка сездән, Ирада Хафизяновна, һәм гомумән Татарстанда. Чыннан да бу ниндидер инде фестивальгә әйләнеп әйләнде. Чыннан да бөтен артистлар көтәләр бу тантананы, борчылалар, дулкынланалар, яратмыйлар. Төрлечә. Шуңа күрә Дамир Сиразиев премиясен бирер өчен минем әйтәсем килә, бу премия 99 елдан бирле бирелә. Монда, мин беләм, залда, в зале есть люди, которые помнят Дамира Сиразиева, знают его, работали даже с ним, я знаю, в зале сидят такие актеры. Поэтому эта премия была придумана в 99 году, после ухода из жизни Сиразиева Дамира Равильевича. И вот она вручается, ее получал и Марсель Салимжанов, и очень многие-многие деятели. И она не только театральных работников, ну, я имею в виду актеров и режиссеров, там и журналисты получали, и писатели, и композиторы, и балетмейстеры. Она такая как бы обширная премия. И вот сегодня я эту премию буду вручать. И первым, кому я хочу вручить эту премию, хотя это, подождите, это премия специальный приз Союза театральных деятелей. Давайте сначала Сиразиеву, я так много говорил об этом. Итак, премию первую я хочу вручить за многолетний плодотворный творческий труд и большой вклад в развитие Нижнекамского государственного татарского театра имени Минуллина Юрию Павлов. Көтмәгән идем, рәхмәт. Сүз юк. Бәйрәм белән сезне, коллегалар. Икенче премия минем курсташым. Менә әйтәсем килә бүген менә вот мы с Сережей Масейкой переговорили в перерыве. Сегодня 40 лет, как мы закончили театральное училище. Здесь Слава Юдин и вот Рафиль Сахдулин. Бу минем курсташым. Аңа да бу премия тапшырыла. Рафиль Сахдулин. Яр Чаллы театры. Уф. Алик Мадиярович, нигә әз генә намек бирмәдегез соң сез? Матур сүзләр мин әзерләп килмәдем бит. Рәхмәт. Әй, рәхәт инде алуы, бераз инде. Рәхмәт. Һәм шулай ук за многолетний плодотворный творческий труд и большой вклад в развитие татарского театрального искусства, я вот ее не видел в зале, награждается э, театровед, искусствовед Айгуль Габаши. Ее нет сегодня. Гөлназ, может, син алырсың или кто? А, Елена Николаевна. А, дорогие друзья и коллеги, да, я не Айгуль Габаши, как вы, видимо, уже догадались. Вот, к сожалению, Айгуль получила травму и не смогла сегодня приехать. Она очень переживает по этому поводу, потому что она очень хотела разделить с вами сегодня этот праздник. Но я думаю, что это замечательная премия, и тепло ваших аплодисментов поспособствует ее скорейшему выздоровлению. Спасибо вам и с праздником! Да, и э, премия икән, тантана икән. Татарстан Республикасының театраль премиясе, театральной премии специальным призом Союза театральных деятелей Республики Татарстан награждается Ева Кошкина за роль Гарпагона в спектакле «Скупой». Набережно-Челнинский государственный театр «Кукол». Большое спасибо моим коллегам, спасибо Зухре Фаатовне, спасибо Ильгизу Зайниеву, спасибо жюри. Всех с праздником. Зур рәхмәт. Бәйрәм белән тагын бер кат. Рәхмәт бик зур. Барлык театрлар исеменнән дә безнең рәхмәтләребезне кабул итеп алыгыз һәм театр әһелләре командасына шулай ук бик зур рәхмәтләребез. Специальная премия журнала «Казань». Для вручения на сцену приглашается главный редактор журнала Альбина Абсалямова. Добрый вечер, дорогие друзья. Журнал «Казань» э, с большой любовью относится к театрам. Вот посмотрите, только за последние два года у нас вышло целых два номера, посвященных театрам нашей республики. Это о театральном закулисье, вот автор обложки Илья Славутский, и к юбилею Казанского театрального училища ТЮЗа автор обложки главный художник Казанского ТЮЗа Надежда Иванова. Но и на страницах практически каждого номера журнала «Казань» мы освещаем наиболее значимые события в театральной жизни республики, а рассказываем об артистах, режиссерах, композиторах. И я думаю, что это очень важно для наших героев, потому что всем же хочется, чтобы о них рассказали на страницах журнала, чтобы можно было подержать, показать, э, кому-нибудь подарить с автографом. И вот когда я думала о том, о ком мы напишем в этот раз, кто получит нашу специальную премию журнала «Казань», на эту мысль меня натолкнула моя маленькая младшая дочь, с которой мы посещаем практически все спектакли, особенно кукольного театра с ней. И побывав на спектакле «Аладдин», она сказала, «Мама, мне так нравится актер, который сыграл Джина. Пожалуйста, напиши про него в журнале «Казань», расскажи своим читателям». И поэтому этот приз от журнала «Казань» получает Делюс Хузяхметов, актер Казанского театра «Кукол и Кият». Диплом вот дизайна премии Тантана и диплом дизайна журнала «Казань». Эдгар, ты какой-то другой Делюс. Спасибо, я вообще не делюсь. Да я это уж понял. Бик зур рәхмәт, Альбина Булатовна, тагын Сәхнә журналының махсус бүләген дә сез тапшырсыз дип ышанып калабыз. Сәхнә журналының махсус бүләге белән Моң театр мәйданчыгының әңгәмә спектакле иҗат төркеме бүләкләнә. Я здесь. Моңлылар кая сез? Абау. Я здесь за себя и за того парня. Зинур Хуснияр, главный редактор журнала «Сахна», к сожалению, не смог быть. Поэтому с удовольствием присоединяюсь и вручаю от его имени этот диплом вам. Замечательный спектакль. Большое спасибо. Исәнмесез, кадерле дуслар, кадерле коллегалар. Добрый вечер, дорогие друзья, дорогие коллеги. Большое спасибо от всей команды создателей спектакля «Әңгәмә». Я с удовольствием передам эту награду для передам на эту награду автору идеи Нурбеку Батуле и передам всем создателям спектакля. Большое спасибо. Это очень важная и нужная работа была, потому что сегодня нам очень важен этот диалог через современное искусство, этот диалог с нашими отцами и предками, как в этом спектакле, этот диалог со зрителями, с нашей аудиторией. Театр көне котлы булсын. Уңышлар, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Я скажу еще одно слово. Кстати, об этом спектакле тоже на странице журнала «Казань» было написано. И я хочу сказать большое спасибо. Я вот в этом году впервые была в жюри этой премии. Больше 60 спектаклей мы отсмотрели. Большое спасибо всем, у нас потрясающие театральные работники, артисты, режиссеры, композиторы. Пусть таких прекрасных спектаклей будет еще больше. Спасибо. Амин, Альбина Булатовна. Бик зур рәхмәт сезгә җылы матур сүзләрегез өчен. Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм күрсәтү фондының махсус премиясе. Әлеге премияне тапшыру өчен сәхнәгә фондның башкарма директоры Хашимова Нурия Миңнәхмәт кызын чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле театр сөючеләр, хөрмәтле тамашачылар, кадерле кунаклар. Сезне барыгызны да шушы театр көне белән ихластан тәбрик итәм. Һәм рәисебез администрациясе җитәкчесе Әсхәт Әхмәтович Сафаровның иң изге теләкләрен һәм хезмәтегезгә булган олы хөрмәтен, рәхмәтләрен җиткерергә рөхсәт итегез. Чыннан да театрны без барыбыз да яратабыз. Театрның ишегеннән башлап, аның җитәкчесенә кадәр һәрберегезне театрга нинди кагылышы бар, бар тамашачыларны һәрберегезне дә шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә сәламәтлек, уңышлар, иҗат уңышлары, гаиләләрегездә иминлек, бәхет, саулык, имин көннәр телим. Бәйрәм белән барыгызны да. Безнең фонд ел саен үзенең махсус премиясен булдырды. Менә хәзер сез аны белерсез. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театры артисты Ирек Фаттахов. Специальной премией Фонда поддержки и развития культуры при Раисе Республики Татарстан награждается Ирек Фаттахов за роль Бартола в опере «Севильский цирюльник» Татарского государственного академического театра оперы и балета имени Мусы Джалиля. И ваши бурные аплодисменты. Су бирегез әле. Миндә Зур көтмәгән аза, да. бит инде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең театрыбызның мөдиренә Мухабизянов Рауф Сабировичка, Татарстанның мәдәният культурасына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Вот, чынлап та көтмәгән идем, Артур белән Эльза уже алдылар. Мин участвовать иткән премияне, шуңа күрә мин әйтәм, кайтырга кирәк хәзер. Вот, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә һәм бу алкышлар әлбәттә сезгә. Ә без котлауларны дәвам итәбез. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының махсус бүләге тапшыру өчен сәхнәгә институтның укыту методика идарәсе җитәкчесе, педагогика фәннәр кандидаты Малахова Лилия Әдгамовнаны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле Тамашачылар, дуслар, коллегалар, сезне чын күңелдән шушындый ямьле бәйрәм белән тәбрик итәсем килә чын күңелемнән. Фрида Багисовна, сезнең театрыгыз матур, тамашачыгыз бик күркәм. Уңышлар сезгә киләчәктә дә, барыбызга да аяз күк йөзе. От имени Казанского государственного института культуры в лице ректора, профессора, доктора педагогических наук Розы Шахайдаровны Ахмадеевой хочется поздравить актера Мензелинского драматического, государственного драматического театра Эмиля Кашапова. И хочется пожелать ему новых ролей, успехов һәм киләчәктә дә Ходай яңадан-яңа үрләр яуларга язсын. Элүф яки Гүзәл кыз Хәдичә спектаклендәге Муса роле өчен Сабир Өметбаев исемендәге Татар дәүләт драма театры артисты Эльмир Кашапов бүләкләнә. А также вручается сертификат на услуги Центра прототипирования, которые функционируют у нас в стенах Казанского государственного института культуры. Удачи, Эльмир! Хәерле кич. Э, минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә Минзәлә театрына, үземнең э, артистларыбызга, үзебезнең коллегаларга, э, үзебезнең директорга Илнур Зуфаровичка, режиссер Булат Бәдриевка бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән барыгызны да. Сертификат 3 часа работы анда ниндидер. Влип. Театр дөньясында күренекле шәхес, ТССРның халык артисты, режиссер, Әлмәт шәһәренең шәрәфле гражданины, Бөек Ватан сугышы ветераны Зәкия Туйшеваның исемен мәңгеләштерү максатыннан Әлмәт татар дәүләт драма театры Татарстан Мәдәният министрлыгы белән килештереп, СМП Нефтегаз акционерлык җәмгыятенең финанс ярдәме белән Зәкия Туишева исемендәге премияне гамәлгә куйды. Театр сәнгать өлкәсендә иҗади һәм иҗтимагый казанышлар өчен ел саен йөзәр мең сум күләмендә өч премия тапшырыла. Бүген без аларның Беренчеләрен игълан итәчәкбез. Сәхнәбез түрендә театрыбызның директоры Фәридә Багиз кызы Исмагыйлова. Хөрмәтле җәмәгать, искиткеч дулкынлану хисләре кичереп берничә сүз белән мөрәҗәгать итәм сезгә. Бу тарихи вакыйга, беренчедән, тантананың бездә үткәрелүе, икенчедән, Зәкия апаның үз премиясен булдыру, аның исемен мәңгеләштерү. Минем бит театрга килгәч беренче эшем дә аның 85 яшьлек юбилеен үткәрү иде. Аның 90 яшьлеген шушы сәхнәдә үткәрдек. Ул Тәңкәбикә образында сәхнәгә чыгып басты 90 яшьтә. 95 яшендә әле мин аңарга барып йөргәндә, ул үзе пешергән пәрәмәчләр белән мине сыйлый иде. Зәкия апа театр белән яшәде. Э, гомере буена шушы театрга турыклы булды. Хәтерем ялгышмаса, 54 нче елда килгән сугыш ветераны. Гомумән, ул әйтә иде, мин шәһәребезнең яшел бишегендә тирбәлдем, дия торган иде ул миңа. Үзенең васыятьләрен әйтеп калдырды. Искиткеч хөрмәткә лаек Зәкия апабыз театрыбызның элеккеге баш режиссеры, Татарстанның халык артисткасы. Беләсезме, ул нинди менә хисләр, аның исемен мәңгеләштереп, менә шушы премияне театр исеменнән булдыру. Минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Я хочу сказать огромное спасибо меценатам, которые есть сегодня. Мы говорим, меценатов мало. Они есть, конечно же, есть. Вы знаете, насколько Закия Хафизовна Туишева была достойна увековечения ее имени, она же дожила до 99 лет и была абсолютно в трезвой памяти – она здесь еще играла на сцене в 90 лет. Это был уникальный человек. Мы гордимся, что у нас в театре работал такой человек. И причем, когда она вот, э, ушла из театра в одно время, после э, значит, выхода на пенсию, она 12 лет возглавляла Народный театр при Дворце культуры Невче. Ставила такие удивительные спектакли, она обожала Народный театр. Поэтому наша комиссия приняла решение Ирада Хабизяновна, вам огромное спасибо, то, что вы сразу э, эту идею подхватили, утвердили, согласовали. И вот наша премия сегодня вручается первый раз. И ежегодно по три премии, по 100 тысяч. Две премии будет театром малых городов, и одна премия будет народным театром. Третью премию мы вручим здесь 6 апреля на Идель-Ерт. У нас будет здесь лаборатория. А сейчас я с таким волнением вручаю первое эти премии. Зәкия Туешева исемендәге премия белән татар театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне һәм иҗтимагый эшчәнлеге өчен Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры артисты, Татарстанның халык артисты Муллина Рәзилә Мирхат кызы бүләкләнә. Хөрмәтле тамашачылар, бик зур рәхмәт. Э, театрда эшләгән 45 ел гомеремдә иң бәхетле көннәремнең берсе генә түгел, иң бәхетле көнем бүген. Чөнки шушындый зур, шушындый гигант ханым Үзе ул батыр сугышчы, үзе ул көрәшче. Хатын-кыз булып та сәнгатьне үстерүдә шундый зур көч куйган шушындый ханым исемендәге премияне алу бу бөтен төрле премияләрдән дә югарырак дип саныйм үзем өчен. Әлмәт театры, сезгә рәхмәт бик зур итеп. Хезмәтегез зур, яхшы эшлисез, киләчәктә дә эшләрегез гөрләп барсын. Барыгызны да бәйрәм белән бик зур рәхмәт. Котлыйбыз. Ә без котлауны алга таба дәвам итәбез. Зәкия Туишева исемендәге премия белән Әлмәт татар дәүләт драма театры артисты Заһидуллина Ләйсән Мәннур кызы бүләкләнә. Мин сүзсез. Рәхмәт сезгә бик зур. Э, беренче очракта чиксез зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Мине дөньяны яратырга, театрны яратырга, үз эшеңне сакларга, Аны үстерергә өйрәткән кешегә, Фәйзуллина Тәслимә Хәләфовнага җиткерәсем килә. Минем бүгенге уңышым өчен аның рухы шаттыр дип ышанасым килә. Икенче очракта, әлбәттә, сезгә, Фәридә апа Кыйсымовна, рәхмәт әйтәсем килә, Ильяс Гәрәевичка, Ләйлә Гөлмөхәрировнага. Хөрмәтле коллегаларым, әйтәсем килә, мин сезнең ышанычыгызны тоям һәм миңа ышанганыгыз өчен, ышанганыгыз өчен зур рәхмәт. Һәм, әлбәттә, иң-иң зур рәхмәтләрем минем гаиләмә, минем һәр адымыма ихластан шатланучылар ул сез. Рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт, Ләйсән. Һәм әлбәттә, рәхмәт. Мин моны әйтми булдыра алмыйм. Рәхмәтемнең иң йөрәктән чыкканы, иң зурысы, шушы премиягә финанс ярдәме күрсәткән, исән чагында Зәкия апаны хөрмәт иткән, яраткан Фоат Фәһим улы Комаровка СМП Нефтегаз рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Фәрдә Борисовна. Ә без алга таба дәвам итәбез. Татар театры тарихында Шамил Закиров дигән җуелмас исем бар. Шамил Зиннур улына зур хөрмәт йөзеннән Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Зәки улы Фәтхетдинов аның исемендәге премияне гамәлгә куйды. Әлеге премияне тапшыру өчен сәхнәгә Салават Зәки улы Фәтхетдиновны чакырабыз. Хәерле кич, исәнмесез барыгыз да. Күптән сәхнәгә менгән югы кичәдән башлап. Бик зур рәхмәт, беренчедән, э, бик матур кичә. Э, бу тантана инде 13 э, тапкыр үткәрелә. Без инде беренчесеннән башлап катнашабыз, чөнки Шамил Зинурович дигән изге кешене белмәгән театр эшчесе юктыр. Ул безне яшәргә өйрәтте. Урлашмаска, алдашмаска, вакытында әйткән эшне төгәл итеп үткәр, эшләп бетерергә өйрәтте ул безне. Шуңа аның рухына багышлап без премия игълан иттек. Беренче көннән башлап ул премиянең бәясе бик гади. Ул 66 яшендә безне калдырып китте. Менә аның бу бәясе шул чаклы. Аңа ничә яшь булган булса, менә ничә яшь булган булыр иде. Менә бүген аңа булыр иде быел 78 яшь. Шуңа күрә бу премиянең бәясе шул чаклы. Шуңа күрә кем бу премияне э, моңа чаклы ала алмаган, Бер дә борчылмагыз, бу премиянең бәясе арта гына. Мин, мин бүген тыңлап утырам, әңгәмә корып утырабыз Фәридә белән. Чыннан да бәхәс, матур бәхәс. Миңа, мине гафу итсеннәр башка театрлар. Э, мин э, гомерем буена э, бер генә театрга гашыйк, мин Камал театрына башка яши алмыйм. Но бүген, әгәр дә минем шундый миссия булса бүген, иң яхшы, бу елдагы иң яхшы спектакльгә тапшырасыз дип әйтсәләр, мин бүген бу премияне биргән булыр идем. Әлмәт театрындагы спектакльгә ул әле өйләнмәгән иде дигән спектакль. Мин шуңа күрә Театрда инде хуҗа булу, директор булу бик җиңел әйбер түгел. Шамил Зинурович гомер буена аны Фәрит тә белә, Эльфир дә белә, башкалар да беләләр. Ул үзе өчен яшәмәде. Ул артист дип. Бу артистның теше авырта икән, бу артистның эче авырта икән. Ул шушының белән яшәде һәм үзен кайгыртырга вакыты калмады. Э, шуңа э, урыны җомакта булсын, без аны һәрвакытта э, теге догадан калдырмыйбыз. Нәрсә әйтәсем килә, мин Камал театрын бик яратам. Но Буа театрына бәйләнмәгез. Сез, сез, сез икегез, сез икегез ике юнәлештә, икегез ике юнәлеш, сез икегез ике әйбер эшлисез. Инде Камал театры инде күбрәк стационар театр, Раил инде ул дәрвиш, чын мәгънәсендә дәрвиш. Э, җәмәгать, әгәр дә мин менә э, әйтсәләр инде, ник киләсе елга тәкъдим итәр идем, тик киләсе елга ярамый, киләсе елга Раилдә дип э, шундыйрак фикер йөри инде. Раилдә булырга тиеш. Аны 15 сезон инде, әлбәттә, ул Камал театрында булырга тиеш, чөнки бу премиянең 15 еллыгы үзенә күрә бер юбилей. Шамил Зинуровичка 80 булыр иде. Шуңа күрә мин минем тәкъдимем бу үтәргә тиеш Камал театрында. Киләсе э, премияне үземнең театрда тәкъдим итәр идем. Театры бар, зданиесе юк. Шуңа күрә кайда да булса үтсен, Минзәләдә булсын, Әтнәдә булсын. Шуңа күрә матур-матур очрашулар булсын. Барыбыз да исән-сау булыйк. Э, бу премияне Алыр өчен аңа акыл кирәкми, бик зур акыл кирәкми, чөнки моны мин хәл итәм. Без инде Камал театрында эшләгән вакытта Фәрд Рәфкатович, Илфир Илшатович очрашабыз да, алабыз списокта карап, 30 елдан да ким эшләмәгән сәхнә эшчесе ул, ләкин артист түгел. Артист инде ул артист аны болай да Хөрмәткә лаек, аның рольләре күп, аны көн саен халык алкышлый. Э, күренмәгән, сәхнәдә күренмәгән, э, әйтик, сәхнә эшчесе инде шундый э, персоналар өчен эшләнгән бу премия. Мин, мин бу кешене күргәнем дә юк. Менә бүген беренче тапкыр күрәмдер. Моны Халит, хәл итте, миңа список җибәрде дә, кимендә, кимендә 30 Елдан да ким эшләмәгән эшче булырга тиеш. Фәридә инде безгә җибәрде берничә список, һәм мин шушын сайлап алдым. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Салават җыр театры, Шамил Закиров исемендәге премия, озак еллар дәвамында фидакарь хезмәте һәм Әлмәт татар дәүләт драма театры үсешенә зур өлеш кертүче Электромонтер Рөстәм Әнвәр улы Гилалов. Хәерле кич, коллегалар, исәнмесез. Сезне бәйрәм белән театр көне белән котлыйм. Көтмәдем булны, конечно. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт яусын хезмәтегез өчен. Саламат Владимирович, сезгә дә бик зур рәхмәт бәйрәм белән. Кадерле дуслар, тамашачылар, ә киләсе номинациягә килгәндә, аның турыда артык сөйләргә кирәкмидер. Аның исеме җисеменә туры килә. Намус һәм тугрылык. Номинация «Честь и достоинство». Җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасының атказанган табибы Ленис Кыям улы Ризатдиновны чакырабыз. Хәерле кич, кадерле дуслар. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня Всемирный день театра. Всех поздравляю. Но театр не бывает без зрителей, поэтому я бы хотел поздравить не только деятелей театра, но и всех зрителей, всех с праздником. Хөрмәтле дуслар, э, бүгенге бәйрәм икеләтә бәйрәм. Театр көне беренчедән, икенчедән менә тантана бәйрәме. Менә шушы бик матур премияләрне тапшыру бүгенге көндә, бүгенге көннең бизәге булып тора. Шуңа күрә, беренчедән, фидакарь хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Мин сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, зәвыклы тамашачыларыгыз булуын телим. Һәм алдагы көннәрдә сезгә менә шулай матур иттереп үзегезнең хезмәтегез белән безнең күп санлы тамашачыларыбызны куандырырга насыйп итсен Ходай. Амин. Дустым. Фуат Зарипов. Татарстан халык артисты Фуат Зарипов. Котлыйбыз! Рәхмәт. Ой, 50 ел элек шушы сәхнәгә аяк басканда болай ук каушамаган идем. Шушы үземнең гомерем үткән театрда шушы бүләкне кабул итү минем өчен бик зур горурлык. Рәхмәт! Бүгенге эшләгән Минзәлә театрыма, аның җитәкчеләренә, коллективка бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бәйрәм белән! Бик зур рәхмәт үзегезгә. Ленис Кыямович, сезгә дә бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Без дә сезгә телибез, белмим, табиб өчен бу матур теләк микән? Пациентларыгыз азрак булсын иде, яме? Сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге татар моңы, халыкара сандугач вокал бәйгеләре лауреаты, Әлмәт театры артисты Илназ Гыймалетдинов. Язмышымда язлар булып кал. Марат Хөснуллин көе, Клара Булатова сүзләре. Көтмәгәндә кабындың син җанда, көтелмәгән яну бу утлар. Кышларыма буран булып килдең, Язларымда ләйсән булып кал. Кышларыма буран булып килдең, Язларымда ләйсән булып кал. Урамнарда кабатланмас моңым, Моңга тулган аппак болытлар. Кышларыма ак моң булып килдең, Язларымда хыял булып кал. Кышларыма ак моң булып килдең, Язларымда хыял булып кал. Күңелемә якты хисләр сиптең, Бу җаныма сүнмәс өмет сал. Тормышыма син кыш булып килдең, Язмышымда язлар булып кал. Тормышыма син кыш булып килдең, Язмышымда язлар булып кал. Язмышымда язлар булып кал. Давай, давай уже быстрее объявим эту номинацию. Стой! Может, не будем рисковать? Нам же нельзя. Мы же ангелочки. Мы же театральные ангелы, нам можно. И вообще, быть ангелом в театре – это очень сложно. Мы еще за вредность должны получать. Вот я переживаю. Если увидят нас здесь, дадут нам премию за вредность. Ой, я сама объявлю. Я что, зря что ли стоптала целый месяц? Имя победителя на ухо Нияза Игламова, а? Что? хочешь сказать, что премию получит тот, чье имя ты нашептала? Ну да, а чё нет-то? В прошлом году также шептала. Шептала. Значит, плохо шептала, раз мы с тобой не стали победителями, хотя были номинированы. Да я там ухо перепутала. Надо было шептать в правую, а шепнула в левую. Давай уже, объявляй. Хорошо. Мы ведь тоже результаты этой номинации, хоть и прошлого года, но да ладно. Номинация! Номинация «Эксперимент». Спектакль «Власть тьмы» по пьесе Льва Толстого. Адаптация текста Екатерина Августиняк, Лиза Бондарь. Альметьевский татарский государственный драматический театр. Пластический спектакль «Отстань от себя». Театральная площадка «Монк». Спектакль «Инсталляция. Диалог». Текст Дины Сафиной. Театральная площадка «Монк». Прогулка-импровизация. Пешеход. Казанский государственный театр юного зрителя. Әлеге номинация җиңүчесен игълан итәр өчен сәхнәгә режиссер Айдар Җаббаровны чакырабыз. Айдар, рөхсәт, гафу итегез. Айдар Талгатович, рөхсәт итегез бөтен театр исеменнән э, сезне Россия Федерациясе Президенты премиясе белән тәбрик итәргә. Мин бу кулны юмаячакмын бер ике атна. Хәерле кичләр, барыбызны да бәйрәм белән. Мин менә 4-5 ел э, тантанада булганым юк, э, ничектер шулай туры килде. Менә э, һәм инде Нәрсә бүген нәрсә күрәбез? Бу 4-5 ел эчендә шундый күп махсус номинацияләр, шундый күп э, премияләр. Әле Фәрит абыга әйтеп утырам, әйтәм, бу залда премия э, алмыйча бер кеше дә китми бугай дип. Шуңа күрә э, барыбыз да бәйрәм белән бу бу сүз ни, ни дигән сүз? Э, театрда республикабызда театрга карата шундый күп э, игътибар, шундый күп мәхәббәт һәм бик зур рәхмәт. Менә тамашачылар бик э, күп яратып киләләр безне. Театр ул Татарстанда ул театр ул театр гына түгел, ул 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 тормыш, Айдар Талгатович. Каушадым. Шуны да әйтеп үтәсе килә, әлеге фәрештәләрнең әтисе тора сәхнәдә. Әйе. Э, в номинации в номинации эксперимент эксперимент номинациясендә Әлмәт татар дәүләт драма театрының Дөм спектаклендәге актерлар труппасы. Альметьевский татарский государственный драматический театр за спектакль «Дөм» получает номинацию «Эксперимент». Зур рәхмәт. Әлеге спектакль чын мәгънәсендә эксперименталь спектакль. Ялтыравык, куе караңгылык. Син җиңүче! Көчле юк синнән! Бик зур рәхмәт һәм инде әлеге алкышлар астында сезне озатабыз. Рәхмәт, Айдар, сиңа да. Кешелекнең үзгәртеп булмый торган бер сыйфаты бар. Ул хәтер. Нәкъ менә шушы урында арабыздан киткәннәрне искә алыйк. Театр сәнгатенә үз өлешләрен керткән шәхесләребезне хәтердә яңартыйк. Бу уйларны нишләтергә икән? Өйрәттеләр тып-тын еларга. Мин вакытны кире борыр идем. Кайтыр идем узган елларга. Үкенүдән файда югын беләм. Сагынсаң да кайтмый киткәннәр. Төшләремдә күреп, өннәремдә йөртеп, юанамын өзелеп көткәндә. Сагынсаң да кайтмый киткәннәр. Һәм менә киләсе номинациягә күчер алдыннан, Мәдинә, синнән шуны сорыйсы килә. Э, чөнки чираттагы номинациянең җиңүчесенең хис-кичерешләре сиңа таныш булырга тиеш. Ялгышмасам, 2018 елда син әлеге номинациядә җиңүче идең. Ой, Динар, карале, күпме вакыт узып киткән икән. Әлбәттә, бу хисләр миңа таныш. Тик шулай да мин бу хисләрне яңартып алырга каршы түгел. Әгәр дә ул номинация миңа туры килсә иде, мин ул хисләрне беркайчан да онытмаячакмын. Белмим, Рамазан, син ничектер, ләкин мин ул номинациядә җиңүче булырга теләмәс идем. Шулай итеп, иң яхшы хатын-кыз роле номинациясе. Номинация «Лучшая женская роль». Гузель Шимарданова. Нижнекамский государственный татарский драматический театр имени Туфана Миннуллина. За роль жены в спектакле «Хромой» по пьесе Мансура Гилязова «Ищура». Эльмира Рашитова. Казанский государственный театр юного зрителя. За роль Герды в спектакле «Здесь был Кай» по пьесе Екатерины Тимофеевой. Лейсан Гатаулина. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Сачиды в спектакле «Муть Мухаджиры» по романам Махмуда Галяу, инсценировка Ильгиза Зайниева, Ильтазара Мухаммадгалиева. Гузель Шакирова. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Рашиды в спектакле «Марева» по произведению Амирхана Ниники. Инсценировка Айдара Заббарова. Резида Саляхова. Татарский государственный театр драмы и комедии имени Карима Тинчурина. За роль Мадины в спектакле «Мадина» по пьесе Ильгиза Зайниева. Для объявления победителя в самой трогательной номинации на сцену приглашается Вячеслав Геннадьевич Колотовкин, вице-президент, главный тренер сборной Российской Федерации по водно-моторным видам спорта, призер чемпионата мира, 13-кратный чемпион России по аквабайку. Харлик кич, добрый вечер, уважаемые гости. От всего спортивного сообщества города Альметьевска я поздравляю вас с праздником. Театр не мода, он вечен всегда. Продолжайте дарить людям искусство, мира, счастья, добра вам. Спасибо. Итак, номинация «Лучшая женская роль». Эльмира Рашитова. А, я хочу поблагодарить э, профессиональное сообщество за высокую оценку, а, Казанский театр юного зрителя за возможность, Артема Алексеевич, Алексеевича Устинова, режиссера нашего спектакля за свободу творчества и безграничное доверие, нашу команду нашего спектакля за веру в меня. Благодарю своих родителей за сбычу мечт и свою сестру Луизу за безусловную любовь. С праздником вас! Спасибо большое, бик зур рәхмәт. Менә киләсе номинациягә күчер алдыннан, Рамазан, мин бу номинация турында уйлап карар идем. Ләкин алып баручы вазыйфасында аны игълан итәсем түгел, ә аны игълан иткәч, менә шуннан тамашачылар залыннан йөгерә-йөгерә сәхнәгә чыгарга теләр идем. Тик бу очракта синең теләкләрең көчсез, Динар. Иң яхшы ир-ат роле номинациясе. Номинация «Лучшая мужская роль». Раиль Садриев. Буинский государственный драматический театр. За роль Дервиша в спектакле «Дервиш» по произведению Раиля Садриева. Роман Ерыгин. Театральная резиденция «Особняк Демидова». За роль Сталина в спектакле «Музей» по пьесе Евгения Водолазкина. Сергей Масейко. Казанский государственный театр юного зрителя. За роль Шварца в спектакле «Шварц. Человек. Тень» по пьесе Маргариты Кадацкой. Фаннур Мухамедзянов. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. За роль Софы в спектакле «Муть Мухаджиры» по романам Махмуда Галяу, инсценировка Ильгиза Зайниева, Ильтазара Мухаммадгалиева. Расиля Шарифуллина. Атнинский государственный татарский драматический театр имени Габдуллы Тукая. За роль мальчика в спектакле «Белый пароход» по произведению Чингиза Айтматова. Инсценировка Ильсура Казакбаева. Для оглашения победителя на сцену приглашается Галина Петровна Туманова, глава Кичуйского сельского поселения, победитель республиканского конкурса «Женщина года». Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Сегодня мне выпала большая честь приветствовать и поздравить в этом зале самых ярких, самых талантливых почитателей, служителей театрального искусства. Я в этом зале не только как ваш преданный поклонник, как благодарный зритель. Сегодня так получилось, что в нашей семье как-то так быстро и нечаянно родились и выросли два профессиональных музыканта. И один из них не остановился только на этом. В прошлом году он закончил московский ГИТИС и сегодня дебютировал в 3 спектаклях Центра драматургии и режиссуры под управлением Владимира Панкова, а также сыграл в юбилейном премьерном спектакле к 30-летию театра «Эцетера» под управлением Александра Калягина. Так что ваши коллеги, театралы московских театров, больших сцен, шлют вам сегодня большой пламенный привет и пожелания творческого вдохновения, хороших, запоминающихся, ярких ролей и всего-всего вам самого наилучшего. И мы с нетерпением ждем имя победителя в этой номинации. Все держат кулачки. Итак, дорогие друзья, в номинации «Лучшая мужская роль» награждается Сергей Масейко. Буду говорить длинно. Очень многое хочется сказать. С праздником. Спасибо. Бик зур рәхмәт. На сцене лауреат международных и республиканских конкурсов Адель Матыгуллин. Не скупитесь на ваши пламенные аплодисменты. Адель Матыгуллин, ваши бурные аплодисменты. Адель, әйдә тагын бер кат. Почувствуй вкус театральных аплодисментов. Беләсезме, коллегаларым, э, театрда иң мөһим шартларның берсе ул бердәмлек. Партнерларыңны күрә белү, ишетү, аларны аңлау. Әгәр дә алар булмаса, димәк, ансамбль дә юк. Вот сейчас и узнаем, кто же все-таки стал лучшим ансамблем. Номинация «За актерский ансамбль». В спектакле «Власть тьмы» по пьесе Льва Толстого. Альметьевский татарский государственный драматический театр. В спектакле «Диалог». Текст Дины Сафиной. Театральная площадка «Мон». В спектакле «Шварц. Человек. Тень» по пьесе Маргариты Кадацкой. Казанский государственный театр юного зрителя. В пластической балладе «Людмила и Руслан». Музыка Альфита Фархадшина. Либретто Родиона Букаева. По мотивам произведений Александра Пушкина. Хореографы Марсель и Мария Нуриева. Казанский государственный театр юного зрителя. В спектакле «То самое» по произведению Дмитрия Калинина. Русский драматический театр «Мастеровые». Для объявления победителей в номинации «Актерский ансамбль» на сцену приглашается Садчикова Леокадия Александровна, отличник народного просвещения Российской Федерации, почетный гражданин города Альметьевск, заслуженный учитель Республики Татарстан, кавалер медали Ордена за услуги перед Отечеством второй степени. Аплодисменты! Но как же учителю не сказать несколько слов? Театр вошел в мою жизнь, когда я была еще ребенком. И это был не театр сценический, это был театр у микрофона. А мои родители нефтяники, мы переезжали из поселка в поселок, где только начинала добываться нефть. И впервые я столкнулась с театром в рабочем поселке Актюбинский, куда приехал на гастроли Бугульминский театр. И нам, детям, школьникам, показали спектакль «Барабанщица». Если бы вы знали, как мы переживали за юную разведчицу, как мы ненавидели этих фашистов, которые ее там пытали. И вот с этого момента я бы сказала, что я стала горячей поклонницей театра. И своих учеников всюду, где только есть возможность, я привожу в театр. И когда мы выезжаем в какие-то другие города, и здесь Альметьевский драматический театр для нас стал, можно сказать, родным домом. И мои ученики со слезами на глазах бывали и в театре юного зрителя в Казани. И здесь у меня в коленках рыдала исполнительница главной роли нашего Альметьевского драмтеатра в камерном спектакле. И я, буквально вот растворяясь в этом спектакле, гладила ее по голове и успокаивала. Вот такова великая сила искусства. И мне, конечно, хочется пожелать всем, кто причастен к этому искусству, чтобы ваши комедии исторгали смех, чтобы ваши трагедии вызывали слезы, чтобы каждый, кто приходит в театр, испытал катарсис. Именно это возвышает человека. Спасибо вам за ваш труд, за то, что он такой необъятный и многогранный и режиссером, и актером, и работником сцены, которых мы порою даже не знаем. Ну и не буду вас томить, давайте номинацию. Барабанные дроби. Сейчас мы узнаем лучший ансамбль. Ой, узнаем, узнаем. Итак, в номинации «Лучший актерский ансамбль» труппа Казанского государственного театра юного зрителя за спектакль «Руслан и Людмила». Руслан и Людмила все здесь. И, конечно же, фотография на память. Давайте сделаем фотографию для архива Тантана. Спасибо большое. Добрый вечер. Рахмет бик зур, экспертам, Министерству культуры за поддержку, проекту «Культура малой Родины», всем, Союзу театральных деятелей и весь наш коллектив с директором, с актерами, с художником, с цехами. Мы очень надеемся когда-нибудь принять у себя эту премию, всех вас пригласить в наше, надеюсь, обновленное здание. Можно я добавлю? Я сейчас на этой сцене представлю одна, как бы, наш дружный актерский состав. Вот. И я хочу сказать своим партнерам по сцене огромное спасибо, потому что ансамбль действительно получился. Спасибо всем. Спасибо нашему режиссеру, театру. Всех Примите люблю. наши поздравления. Спасибо. Җиңүчеләрне котлыйбыз һәм киләсе номинациягә күчәбез. Балалар өчен иң яхшы спектакль номинациясе. Номинация «Лучший спектакль для детей». Спектакль «Серая шейка» Дмитрия Мамина-Сибиряка. Инсценировка Ильгиза Зайниева. Татарский государственный театр кукол «Әкият». Спектакль «Здесь был Кай» по пьесе Екатерины Тимофеевой. Казанский государственный театр юного зрителя. Мультимедийный мюзикл «Книга силы» Андрея Лысякова по сказкам Габдуллы Тукая. Казанский государственный театр юного зрителя. Спектакль «Колыбельная для мышонка» по сказке Самуила Машака. Набережно-Челнинский государственный театр кукол. Казанский татарский государственный театр юного зрителя имени Габдуллы Кариева. Спектакль «Приключения Рустема» по повести Аделя и Рустема Кутуя. Инсценировка Айдара Ахмадиева. Для объявления победителей на сцену приглашается Нургалиев Руслан Ришатович, мастер спорта Российской Федерации, заслуженный работник физической культуры Республики Татарстан, обладатель золотой медали чемпионата мира по татарской борьбе на поясах «Кураж», лучший тренер. Хәерле кич. Әлмәт көрәшчеләре исеменнән барыгызны бәйрәм белән котлыйм. Сәламәтлек, бәхет, шатлык телим сезгә. Балалар өчен иң яхшы спектакль Труппа Татарского государственного театра кукол Әкият. Әкият курчак театры балалар өчен иң яхшы спектакль номинациясендә. Спасибо большое. О очень приятно, безумно приятно. А, хочу сказать спасибо жюри за то, что вы отметили нашу команду, нашему э, Ильгизу Гузинуровичу э, Заниеву, за то, что он нас верит, доверяет и дает нам возможность развиваться. Спасибо всех с праздником! Ура! Примите наши поздравления. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Хөрмәтле коллегалар, дуслар, тамашачылар, инде сизәсездер, тантананың иң кызу, иң кызу өлешенә якынаябыз. Шулай ук иң кызу номинацияләрнең берсе иң яхшы музыкаль спектакль. Номинация «Лучший музыкальный спектакль». Танцевальный перформанс «Гашик». Авторы Марсель и Мария Нуриевы. Театральная площадка «Мон». Пластическая баллада «Людмила и Руслан». Музыка Альфита Фархадшина. Либретто Родиона Букаева. По мотивам произведений Александра Пушкина. Хореографы Марсель и Мария Нуриевы. Казанский государственный театр юного зрителя. Балет «Щелкунчик» Петра Чайковского. Либретто Мариуса Петипа. По сказке Эрнста Гофмана «Щелкунчик и мышиный король». Хореография Василия Вайнонина. Татарский государственный академический театр оперы и балета имени Мусы Джалиля. Опера «Севильский цирюльник» Джоакино Россини. Либретто Чезаро Стербини по комедии Пьера Агюстена Бомарше. Татарский государственный академический театр оперы и балета имени Мусы Джалиля. Опера «Кави Сарвар» Миляуши Хайрулиной. Либретто Айдара Ахмадиева. Государственный академический симфонический оркестр Республики Татарстан. Для награждения победителя на сцену приглашается Ханнанова Гульнас Рашидовна, художественный руководитель уличного театра «Легкие крылья». «Легкие крылья» – первый и единственный профессиональный уличный театр в республике Татарстан. Хәерле кич, добрый вечер, уважаемые коллеги. Я поздравляю вас всех, нас всех с Международным днем театра. И в присутствии вас здесь, стоя, среди тех, кто является профессионалами в драматическом театральном искусстве, я бы хотела пару слов сказать об уличном театре. Наш театр не имеет границ, не имеет кулис, не имеет сцены и не имеет еще театральной премии «Тантана». Но пока. Вот. Но зато у нас есть то, чего нет у самого именитого драматического театра мира – небо. Я всем желаю мирного неба. Я благодарю Альметьевский драматический театр за то, что мы крепко дружим, ходим друг к другу на премьеры. И для меня большая честь объявить победителей в этой чудесной номинации. Мы с нетерпением ждем. В номинации «Лучший музыкальный спектакль» награждается труппа Татарского государственного академического театра оперы и балета имени Мусы Джалиля. Алкышлар астында сезне сәхнәдә көтәбез. Уважаемые коллеги, ну, прежде всего хотим поздравить вас от всего коллектива нашего театра, от руководства театра оперы и балета имени Джалиля с нашим профессиональным праздником и поблагодарить оргкомитет, экспертное жюри премии «Тантана», Союз театральных деятелей, Министерство культуры Республики Татарстан с высокой оценкой нашего творчества. Всех с праздником! Спасибо большое! Котлыйбыз, поздравляем! Может показаться, что я уже здесь второй раз. Это так. Я просто хотела сказать, что без ложной скромности хотела бы отметить, что наш театр любую постановку, вот, которую мы теперь представили на суд зрителей, готовит с огромной душевной такой трепетностью и с большим-большим желанием для любого зрителя. И каждый наш спектакль – это огромное событие для всех, кто работает в нашем театре. Их очень большое количество людей, и в этом участвует каждый. И действительно нужно отметить, что в театре нет людей, которые бы его не любил. Мы очень преданы своему искусству, и хотелось просто сказать, что не без труда и деятельности нашего директора, просто ему тоже сказать большое спасибо, что Руфалю Сабировичу Мухамедзянову, что все мы, кто теперь, сейчас, в наше время работает вместе с ним, мы этим очень горды, потому что представляем высокую классику в балетном, оперном искусстве, несем ее зрителю. Нам очень приятно быть в это время и сейчас, и считаться одним из лучших театров, ну, не только, может быть, Казани, не только России, а даже мира. Поэтому вот без ложной скромности скажу, что у нас блестящие солисты. Я прошу их поприветствовать. Тоже они в некоторый ущерб времени, работе приехали сегодня поприсутствовать на празднике. Вот. И поэтому хотела сказать тоже большое спасибо за такой душевный прием Альметьевску и коллегам театра, потому что они нас так тепло приняли. Мы прям очень благодарны, это очень дорогого стоит. Спасибо всем большое, еще раз с праздником. Спасибо. Спасибо. И вправду у вас блестящие солисты. А какие у вас солистки? Менә беләсезме, уйлап торам, уйлап торам да, киләсе номинацияне игълан итәр өчен э, сүзләр табып булмый. Ни өчен дигәндә, татарча игълан итсәң, кайберәүләр аңламас төсле, әгәр дә русча игълан итсәң, ул номинациянең мөһимлеге һәм дәрәҗәсен җиткереп булмас төсле. Динар, син әйт, син сөйлә, ә аңламаучыларга инде без тәрҗемә итәрбез, әйе бит, Рамазан? Ну, ну почему же и нет? Маленький, но удаленький. Ага, молодец. Син, у тебя есть экстрасенсорные способности, я так скажем. Маленький да удаленький. Переходим к следующей номинации. Номинация «Лучший спектакль малой формы». Спектакль «Дитя Аллаха» по пьесе Николая Гумилева. Татарский государственный театр кукол «Әкият». Спектакль «Диалог». Текст Дины Сафиной. Театральная площадка «Моң». Спектакль «Шварц. Человек. Тень» по пьесе Маргариты Кадацкой. Казанский государственный театр юного зрителя. Спектакль «Пепел» по пьесе Коки Митано «Академия смеха». Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. Спектакль «Скупой» Жана Батиста Мольера. Инсценировка Ильгиза Зайниева. Набережно-Челнинский государственный театр кукол. Для оглашения победителя на сцену приглашается первый заместитель министра культуры Республики Татарстан Адгамова Юлия Ильдаровна. Добрый вечер, дорогие друзья. Всех с праздником. Спасибо огромное за те искренние и неподдельные эмоции, которые вы подарили нам сегодня. И также дарите каждый раз на сцене. Низкий вам поклон добрых, талантливых ролей, благодарных зрителей и, самое главное, все те начинания, которые у нас есть, как вы увидели сегодня, та палитра театральная, которая представлена, она доступна и возможна в нашей республике. Это благодаря и руководству нашей республики, которое поддерживает все наши, ваши совместные с нами начинания. Спасибо вам огромное. И сегодня мне удостоена большая честь объявить победителя в, на мой взгляд, самой сложной форме, потому что тут происходит более тесное общение со зрителем и актеров, и режиссеров. И от этого, мне кажется, победитель более ценен и важен. Итак, внимание. Итак, лучший спектакль малой формы. Лучший спектакль малой формы, спектакль Академического театра имени Галиаскара Камала «Пепел». Режиссер Айдар Жапаров. Бик зур рәхмәт. Кызганычка каршы Эмиль Талипов белән Алмаз Борһанов килә алмады, шуңа күрә бүген шул спектакльдән үзем генә. Шул алар туры эфирдан карыйлардыр. Эмиль Алмаз, без җиңдек, Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Күз тимәсен сиңа, Айдар Талгатович. Уңышлар! Җиңүчеләрне халыкара конкурслар лауреаты Мериданс халык бию ансамбле котлый. Җитәкчесе Илнур Әгълиуллин. Алкышлар белән каршы алыгыз. Мериданс халык бию ансамбле. Егетләр, сез залның сулышын тоясызмы ул? Кайбер рәтләрдән хәтта пар да күтәрелә бугай. Белмим, сулыш та тоймыйм, пар да күрмим. Әгәр дә без хәзер чираттагы номинацияне игълан итмәсәк, ул пар бездән чыга башлаячак. Шуңа күрә ашыгыйк. Так давайте уже объявим эту роскошную номинацию. Итак, кайда соң әле ул? Номинация «Лучший спектакль большой формы». Спектакль «Хромой» по пьесе Мансура Гилязова «Бичура». Нижнекамский государственный татарский драматический театр имени Туфана Миннуллина. Спектакль «Муть. Мухаджиры» по романам Махмуда Галяу. Инсценировка Ильгиза Зайниева, Ильтазара Мухмадгалиева. Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала. Спектакль «Обыкновенное чудо» по одноименной пьесе Евгения Шварца. Русский драматический театр «Мастеровые». Спектакль «Идегей» по одноименному Дастану. Инсценировка Туфана Имамутдинова. Татарский государственный театр драмы и комедии имени Карима Тинчурина. Җиңүчене игълан итү өчен Татарстан Республикасы мәдәният министры Аюпова Ирада Хабиҗан кызын чакырабыз. От имени театрального сообщества благодарим Министерство культуры Республики Татарстан за активную поддержку творческих инициатив, за прекрасные условия для творческой самореализации и, конечно же, за главную театральную премию «Тантана». А я, в свою очередь, хотела бы от лица всех сидящих в зале поблагодарить тех, кто нас сегодня здесь встречает. Тимур Дмитриевич, вам огромные слова благодарности. Аплодисменты, Алкышлар. Фарида Вагисовна, вам за предоставленную площадку и всему вашему театру, замечательным ведущим, которые сегодня весь вечер так зажигательно вели эту церемонию. Искренние слова благодарности Наилю Ульфатовичу, Ренат Рауфович, вам, Татнефть. Знаете, за что? Не за то, что они сегодня организационно помогали, может быть, или еще за предоставленные премии. Вы знаете, меня часто вообще обвиняют в том, что у меня первое образование нефтяное. Может, экономически было бы более выгодно работать на самом деле в нефтянке. Но я хотела бы сказать о другом. Вы знаете, вот те блага, которые приносит нефть и нефтедобыча, и все, что связано с нефтью, нефтепереработка, это на самом деле середина 20 века, вот так вот, да, вот экономически это ощутимо, да, для нашей земли. Середина 20 века сейчас. Но я как человек, который имеет это образование, это исчерпаемый ресурс. И то, что сегодня происходит в нашей республике, то, что сегодня происходит в Альметьевске, те проекты, которые сегодня реализует Альметьевск в сфере креативных индустрий, поддержки творческих проектов, талантливой молодежи, творческих начинаний, различных групп, это все инвестиции в будущее. Это наша с вами капитализация. Нефть кончится, но талантливые люди, они останутся. Безнең байлыгы ул нефть түгел, ул шәхесләр, талантлы шәхесләр. Шуңа күрә чын күңелдән сезгә зур рәхмәт. Огромное слова благодарности за творческого сообщества, аплодисменты. Ну и мин дә дулкынланам. Все мы волнуемся, барыбыз да дулкынланабыз. Здесь все держат кулачки. Кто же станет обладателем той самой главной премии? Юллар. Юл ул юнәлеш кенә түгел. Без юлларда үзебезнең эзләребезне калдырабыз. Сез шушы фразаны беләсез. Кире юлдан хором. Ага. Ага, ага. Тукай театр. Кире, кире юлларга җибәрми. Вот. Тукай дигәч, аңладылар. Да. Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының булганчык еллар, мөхәҗирләр. Вы знаете, Фарид Равкадович, я на ваш спектакль отправляла как-то раз одного московского эксперта, и она, она психолог профессиональный. И она на следующий день она мне позвонила, она полтора часа, я не могла трубку положить, она просто расписывала ваш спектакль вот этот по всем статьям, и она сказала, вы знаете, ну самый главный вывод, что нация, которая отрывается от своих корней, от своей земли, она, к сожалению, теряет духовно-нравственные устои. И ее вывод, это не мой вывод, я вам честно скажу, хотя я взахлеб посмотрела этот спектакль, мы еще на приемке его смотрели, обсуждали. Ее вывод, что ведь тех людей, которые уехали в поисках лучшей участи, обманывали свои же. Шуңа күрә чын күңелдән сезгә рәхмәт. Безнең Татарстанда яшәгез. Безнең Татарстанда бөтен мөмкинлекләр бар. Чын күңелдән рәхмәт сезгә. Повесь, казни, убей. Мы от своей веры не откажемся. Татар театрының олы зур киләчәгенә өметләр баглыйбыз. Өмет өзмибез. Рәхмәт. В будущем году надо учредить номинацию за лучший инклюзивный спектакль. Это тоже нужно. Сезгә барыгызга зур рәхмәт. Сезне бәйрәм белән чын күңелдән исәнлек, саулык. Без һәрвакыт элемтәдә. Спасибо. Еракта, еракта җир шарының бер бик матур театрында фәрештәләр яшәгән. Аларның үзенчәлеге шунда ки, алар бары тик матурлыкны һәм яктылыкны гына күргәннәр. Һәм нинди генә театрга бармасын, шул театр һәрвакыт җиңү яулаган. Көннәрдән бер көнне республиканың барлык театрлары алар яшәгән театрга тантана итергә җыелганнар. Бәйрәм иткәннәр, бүләкләр алганнар. Әйе, ә, ә ике фәрештә аларны күзәтеп карап торган, сокланып, һәм инде бу тантананың бетүен теләмәгәннәр. Вообще, вообще, мне понравилось, было все здорово. Мне кажется, зывень удалась. Давай решим, здесь и сейчас. Где же в следующем году будем праздновать? Давай, давай. Суефа, суефа. Не выходит. Мне кажется, рано еще об этом думать. Я поняла, я поняла, в чем дело. Нам нужно объявить старт на новый сезон. Тогда у нас все получится. Да, тогда 14-й сезон Тантаны объявляется открытым. Любите, творите, верьте в себя, и у вас обязательно все получится. Ведь у вас есть мы, ангелы вдохновения. У нас впереди есть 365 дней. Ой, ну все, ребята, 364. Ого.